Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шәфигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. Мобилизация яңа иҗтимагый объектлар һәм җәмәгать транспорты 2022 ел нәрсә белән хәтердә калачак? Район башлыгы Тимур Нугуманов узып баручы елга йомак ясады. Термометрия, санитар эшкәртү һәм авырып өйдә калу. Уку йортларында авырлар саны арту белән ничек көрәшәләр? Мәктәп укучылары грипптан ничек саклана һәм табиблар ниләр киңәш итә? Кызу чор, янгын сүндерүчеләр көчәйтелгән режимга күчә. Ни өчен яңа ел алдыннан бәхетсезлек очраклары арта һәм фаҗигадә ничек сакланырга? Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов журналистлар өчен традицион матбугат конференциясендә үтеп баручы елга йомак ясады. Җитәкче сүзләренчә, 2022 ел икътисад һәм проектларны тормышка ашыру ягыннан уңышлы булган. Яңа иҗтимагый объектлар, җәмәгать транспорты һәм мобилизация. Тагын нинди мәсьәләләр күтәрелде? Год мы заканчиваем это достаточно неплохо, я бы даже сказал хорошо. В отличие от предыдущих нескольких лет. 2022 елда Адымнар полилингваль мәктәбе Урсалыда балалар бакчасы ачылды. Сәнгать мәктәбе үзгәрешләр кичерде. 20 шәһәр һәм 8 авыл гомуми белем бирү йортларына, физик культура көллиятенә, музыка көллиятенең тулай торагына капиталь ремонт ясалды. Шулай ук Әлмәт 120 мең квадрат метр торак төзү планын үтәүгә иреште. Йортларны капиталь ремонтлауга килгәндә быел бу максатларга 300 миллион сум акча тотылган. Башка өлкәләрдә дә яңалыклар байтак. Әлмәт Үзәк район хастаханәсенең азык-төлек блогы һәм кер юу бүлмәсе стационары ремонтланган. Шунда ук яңа кабул итү диагностика бүлеге төзелә. Моннан тыш шәһәрдә Нур яшәргә психологик, педагогик ярдәм күрсәтү үзәге, сәнәгать скверы, мәгариф бульвары барлыкка килде. Көнбатыш Капка микрорайонындагы территория тәртипкә китерелде. Матбугат конференциясендә һәркемне диярлек борчыган җәмәгать транспорты турында да фикер алыштылар. Башлык сүзләренчә, 2022 елдан республика ярдәме белән транспорт паркын яңарту башланды. Әлмәткә 10 яңа троллейбусның 3-се килгән инде. Маршрут шилтәрен дә яңартылар. Хәзер транспорт районнарның шактый өлешен кулайшлый һәм һичшиксез Үзәк Ленин урамы буйлап уза. Тимур Нугуманов өлешә мобилизация турында да әйтеп узды. Әлмәттән чакырылган хәрбиләрне кирәк-яраклар белән тәэмин итүдә хакимият, эшмәкәрләр, оешмалар һәм волонтерлар зур ярдәм күрсәткән. Мобилизацияләнгәннәрне аиләләренә дә ярдәм күрсәтелә. Алар өчен махсус штаб эшли. Яңа елга хәрбиләрнең балаларына 5000 сумлык сертификатлар бүләк ителәчәк. Барлык балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләрне һәм 14 яшькәчә мәктәп укучыларын татлы бүләкләр көтә. Әлмәттә ОРВИ һәм грипп белән авыручылар саны артуы күзәтелә. 21 мәктәптә узган атнадан башлап 54 сыйныф укудан читләштерелгән. Эпидемиягә каршы көрәшү өчен белем йортларында нинди чаралар күрелә һәм табиблар ниләр киңәш итә? Мәктәпкә кергәндә мәҗбүри термометрия үтәләр. Укучылар һәм мөгаллимнәрне сакчы белән бергә шәфкать туташы тикшерә. Тән температурасы 36,6дан югарырак булган очракта авыруны кайтарып җибәрәләр. Тирә-якны санитар эшкәртү ковид пандемиясеннән соң яхшы үзләштерелгән гадәткә әверелде. 21 мәктәптә әлеге кагыйдәне бүген дә үтиләр. Термометриядә 2020 елдан башлап көн дә үткәрелә. Уку йортында 1728 бала белем ала. Беренчедән алып 6 сыйныфка кадәр 42 сыйныф һәм 7дән 11гә кадәр 12 сыйныф хәзерге вакытта укудан читләштерелгән. Мы закрыли классы от 20. Без әлеге сыйныфларны сәламәт балалар санын саклап калу максаты белән яптык. Башта уларны 3 көнгә җибәрәбез. Әгәр дә хәл үзгәрмәсә, тагын 3 көн бирәбез. Если обстановка не меняется в лучшую сторону, то еще на 3. Сыйныфлар узган атнадан башлап читләштерелгән. Салкын тидерүчеләр башта күп булмаган. Тик дүшәмбедән авыручыларга тагын 1-6 сыйныф укучылары да өстәлгән. 8-нче гыда 30 кеше исәпләнә. Тик соңгы көннәрдә укучыларның яртысы гына партлар артында утырам. Алар арасында Женя Кузьмин да бар. Аны салкын тиюдән көзен ясалган прививка саклап калган. Шулай ук үсмер гигиена кагыйдәләрен катгый үти. Беренче дәрес урынына 8-нче сыйныфта класс сәгате бара. Тәрбия һәм яңа елдан кала бүген көнүзәк мәсьәләләргә профилактикада керә. Для того, чтобы как-то вот быть здоровее остальных, нужно закаливаться. Нужно соблюдать, как всегда, режим дня, мы это говорим постоянно, да? Вовремя ложиться спать, питаться нормально. Моның белән табиблар да килешә. Шулай ук гаджетларда беразга гына булса да баш тартып торырга киңәш ителә. Также прогулки на свежем воздухе, то есть активный образ жизни.
Ошы һавада күбрәк йөргә кирәк, актив яшәү рәвеше алып барга, физкультура белән шөгыльләнергә киңәш ителә. Әлбәттә, прививка сатуда зур роль уйный. Сезоном эпидемического подъема дети должны быть вакцинированы. Әгәр балада хәлсезлек, баш авырту, томау, югары температура кебек беренче авыру билгеләре барлыкка килә икән, мәктәпкә баруны кичектереп табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. 21-нче мәктәптә күрелгән чаралар вазгыятны яхшыртыр һәм дүшәмбедән укучылар тулы составта килер дигән ниятдә калалар. Грипп белән авыручылар саны арта. Бу хакта Зәй табиблары да сөйлим. Пациентлар арасында йогышлы авырулар бүлегендә өлкәннәр дә, балалар да, юклы хатын-кызлар да ята. Дуңгыз гриппы билгеләре һәм профилактика чаралары турында Адилә Борханова сөйләячәк. Соңгы вакытта Зәйдә грипп һәм кискен респиратор вируслы инфекция белән авыручылар саны артты. Хәзер медицина хезмәткәрләре көчәйтелгән режимда эшли. Ярдәм сорап мөрәҗәгать итүчеләр дә шактый. Йогышлы авырулар бүлегендә ятучылар да күбәеп тора ди табиблар. Араларында грипп һәм дуңгыз гриппы белән авыручылар да бар. И в основном госпитализируются те люди, которые не вакцинированы. Нигездә хастаханәгә вакцинация үтмәгәннәрләгән. Авырулар 2-3 көн төшмичә азаплаган югары температура, ютәл, хәлсезлек, баш, күз, буыннар авыртуыннан зарлана. Головные боли, боль в глазах, в суставах. Хәзерге көндә йогышлы авырулар бүлегендә 19 кеше дәвалана, шуларның 5-се авырлы хатын-кыз, күбесе гриппка каршы вакцина ясатмаган. Ирина Тугашова да югары тән температурасы белән туачак сабыйна зыян килмәсен өчен тизрәк дәваханәгә мөрәҗәгать иткән. Субботадан температура төшмәде, да, воскресенье женский консультациядан медсестра әйтте, бар больницага, шуңа больницага килдем да, уже ятқызып та куйдылар. Дуңгыз гриппының да беренче билгеләре гадәти гриппныкына охшаш. Температура күтәрелә, йөткертә, борын тыгыла, тамак, бик нык баш авырта, буыннар сызлый, күзләр эренли. Йогышлы авырудан саклануның иң нәтиҗәле чарасы вакытында гриппка каршы вакцина ясату ди табиблар. Табиблар кеше күп булган урында бик йөрмәскә, гигиена таләпләрен үтәргә һәм битлек кияргә киңәш итә. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Әлмәт районында ел башыннан янгыннар нәтиҗәсендә 6 кешенең гомере өзелгән. Кыш көне янгын чыгу куркынычы югарырак. Республикада янгынга каршы режим белән бергә район эчендә дә махсус режим кертелә. Янгын сүндерүчеләр 9 январьга кадәр көчәйтелгән дежуртурга баса. Пожар легче предупредить, чем потушить. Бу гади фикерне район янгын сүндерүчеләре әлмәтләргә җиткергә тырыша. Статистика буенча янгыннарның иң еш очрый торган сәбәбе ут белән саксыз эш итү. Ул барлык очракларның 46%-ын биләп тора. Белгечләр ут белән саксыз эш дигәндә һәр вакытта ачык утны гына күз уңында тотмый. Бирегә шулай ук шырпы һәм тиз янып китүчән матдәләр белән уйнау, урын җир өстендә тәмәке тарту һәм пиротехниканы тәҗрибәсез куллану керә. Район эчендә дә махсус режим каралган. Ул 30 декабрьдә гамәлгә керә һәм 9 январьга кадәр дәвам итә. Узган ел Әлмәт районында янгыннар нәтиҗәсендә 19 кеше һәлак булган һәм 15 кеше зыян күргән. Янгын сүндерүчеләр 515 чакыруга чыккан. Янгын хәбәрчеләре ярдәме белән быел гына да 71 кеше, шул исәптән 17 бала гомере саклап калынган. 22 елда янгыннарда 6 кешенең гомере өзелгән. Янгын сүндерүчеләр әлеге күрсәткеч ел ахырына кадәр артмас дип өметләнә. Озакай районының Урсай авылында Мөхәммәд Закир мәчете ачылды. Әлеге изге гамәл авыл халкы өчен зур бәйрәм булды. Мәчетнең нигез ташы 31 май көнне салынды. Ярты ел вакыт эчендә төзү эшләре башкарылып, декабрьдә инде бина үз ишекләрен ачты. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Мәчетне Рәсимә Әзһәр кызы Урсай авылында туып үскән, репрессияләнеп гомерен чит җирләрдә уздырган мәҗбүр булган бабасы Әбел Фатих Мөхәммәд Закир хөрмәтенә салдырган. Килгән сайын гел шәй белән сөйләшеп утырдык. Историяларын сөйләделәр. Бик матур булды. Авылның халыгы, бу авылның халыгының йөрәкләре бик матур, янып тора. Ознакай районы башлыгы Марсель Шайдуллин игелекле гамәле өчен аңа тирән рәхмәтен белдерде. Һәм мәчет төзелешендә катнашучыларга рәхмәт хатлары, бүләкләр тапшырды. Урсай авылы мәчетен төзүдә куйган хезмәтегез һәм җәмәгать эшләрендә актив катнашуыгыз өчен зур рәхмәтебезне белдерәбез. Сезгә ныклы сәламәтлек. Якын киләчәктә мәчет янында балалар өчен уен мәйданчыгы төзеләчәк һәм алмагачлар утыртылачак. Ә янәшәдәге элекке мәчеттән мәдрәсә ясап, биредә дини укулар, Коръән ашлары уздырган ниятләр. Тантаналы ачылыштан соң иратлар яңа бинада намаз укыды.
Татар халкының һәр бәйрәм табынына матур итеп бизәлгән сый-нигъмәтләр ямысты. Һәр хуҗабикәнең үзенең камыр кую рецептын, бизәү һәм пешерү усулы бар. Аш-су серләре белән Болда яшәүче Римма Яруллина уртаклашты. Оста белән безнең иҗат төркеме танышып кайтты. Тул җиләк бу. Менә җәйлек көне бит инде алабыз җиләкләр. Урманда җыябыз, бакча җиләге карлыган. Алар мин шул һәрберсен туңдырам морозильникта. Шул туң кигә аласың да торкатып җәясең инде пирог өстенә. Камыр өстенә. Һәм аны сметана заливка белән заливать итәсең дә, бизәкләрен бизисең дә, пешерәсең. Римма ханым без килүгә 2 пирогын әзерләп пешереп куйган иде. Өченчесен безгә күрсәтеп ясый аңлатып үтте. Ул үзе генә белә торган рецепт серләрен безнең белән дә бүлеште. Менә шу олы бокал белән яртысына сөт, яртысына су кушып, җылы итеп ясыйбыз. Шуны инде камыр куя торган савытка саласың да бу сөтеңне. Шуңарга 2 кашык аш кашыгы белән песок һәм 1 аш кашыгы тулар-тулмас инде ул. Менә тигез генә итеп дрожжи. Биразга алып куям җылырак урынга. Ул где-то 20 минутлар шулай тора. Шушы массага шушының кадәр бит инде 1 йомырка, ярты столовая ложка туз һәм шуңарга 5 калак сыек май салабыз да, йомшаграк кына камыр басып куябыз. Йомшак инде ул менә шушындыйрак инде. Менә шул йомшаграк, бик каты итәргә түгел инде. Римма Яруллина безгә эремчек белән киви, коймак белән куелган җиләкләр һәм кипкән җимештән эшләнгән пироглар ясап күрсәтте. Чынлап та әлеге күп булмаган камырдан 3 пирог чыкты. Аларның эшлекләре дә һәр кеше күңеленә хуш килердей. Менә шулай яшел төскертү өчен инде бу матур була ул пешкәч. Яшел пирог була инде. Киви белән ясаган пирог аеруча матур булды. Аның өстенә хуҗабикә шулай ук камырдан кисеп чәчәкләр һәм яфраклар да тизеп чыкты. Шәйләрегез тәмле булсын. Индира Сайфуллина, Булат Минхаҗев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.